Минзале районына келуіміздің бүгін бірнеше себебі бар. Ол район сессиясында қатнашу, быйыл имғаклау сессиялары айыру әһәмиятке ие, чөнки президентыбыз, республика җитәкчелеге аларны формаль дәрәҗәдә үткәрми, беренчедән район җитәкчелегенә биредәге хәлләргә нәтиҗә ясала һәм яңа бурычлар да куела. Сер түгел, һәрбер районда килеп туган проблемалар җитәрлек. Шуңа күрә бик җитди карыйбыз бу сессияның узуына, анда нинди фикерләр яңгыравына. Икенчедән, районнан сайланган депутат буларак та республикабызда милләтара мөнәсәбәтләр юнәлешендә эшләүче кешеләр буларак та Минзәләне күп милләтле район буларак беләбез һәм үзебезнең эшчәнлегебезне бу районга да җәелдерергә дигән фикеребез бар. Бүген менә картлар йортында Халыклар дуслыгы йорты коллективының концерты узачак. Без бирегә төрле милләт вәкилләрен, артистларын алып килдек. Киләчәктә менә шушындай күп милләтле концертларны Минзәлә җирлегендә күрсәтү ул инде традициягә керәчәк. Бу бер сәбәп. Иң төп сәбәбе Минзәләнең күп милләтле халкын Татарстан Халыклар Ассамблеясына якынайту. Шул максаттан бүген сессиядан соң Минзәләдә эшләп килүче милли оешма җитәкчеләре белән очрашып, Татарстан Халыклар Ассамблеясының Минзәлә җирлегендәге бүлекчәсен төзү. Безгә бик кызыклы биредә эшләүче милли оешмаларның нинди фикерләре булуы, аларны ничек Татарстан Халыклар Ассамблеясына якынайту. Безнең еллык эш планыбыз бар. Киләчәктә инде Минзәлә районы да ул безнең эшчәнлек эшенә кереп китәргә тиеш дип уйлыйбыз. Татарстан Республикасында 173 халык яши. Татарстан Халыклар Ассамблеясының 10 районда җирле бүлекчәләре эшләп килә, 7 районда Халыклар дуслыгы йортлары эшләп килә. Быел 17 елда 6-7 районда яңадан Халыклар Ассамблеясының җирле бүлекчәләре төзеләчәк. Шуларның берсе дип без Минзәләне күз алдында тотабыз һәм бүген район җитәкчелеге белән Халыклар дуслыгы йорты эшчәнлеген җәелдереп җибәрү турында да сүз булачак. Кайсы мәдәният йорты бинасындамы, кайсы махсус йорттамы эшләп китәчәк, әле бүгенгә бу мәсьәлә ачык, әмма бу эшчәнлек башланачак бит. Безнең бурычыбыз методик ярдәмне тәэмин итү. Сез инде башкалар баскан тормаларга басып, ялгыш юнәлешләрдә эшләргә тиеш түгел дип беләбез. Бөтен республикада эшләгән дуслык йортларының иң отышлы алымнарын алып, нәтиҗәле эш башлап җибәрү кирәк. Вот гостевая тоже была. Если фотографируете, я делал снимок, просто удобно, когда на отделах сидят. Проект «Дорогой наш ветеран». Вот этот камин изготовили сами, руками собственными. И жильцы, и сотрудники, идея директора. Идея очень, у нас директор очень идейная, в плане творчества. Вот эти все они делают своими руками. Родственники, когда приезжают, могут здесь гостевой комплекс, чай попить могут. Все условия. Это приобретено на средства спонсоров, и мебель тоже изготовлена. То есть она вот совершенно новая, такая красивая, уютная, современная. В рамках акции «Дорогой наш ветеран», вот это очень акция нам помогла в плане развития вообще учреждения. И благоприятное благоустройство территории вот, с помощью Камиля Ильича Айдара Фаслаховича. Асфальт нам положили вот при въезде. Да. Это очень красиво. Ухоженная территория. Ухоженная территория. Вы приезжаете к нам весной или летом, когда все цветет. Здесь только много цветов у них высажено. Тропа здоровья, на которой делают зарядку наши проживающие. В этом году есть новая идея построить спортплощадку. Крытую, небольшую, со спортивными тренажерами во дворе. Вот эта идея есть, проекты они готовят. Если Ритек поддержит, то будем реализовывать. Они ежегодно в программах Ритек участвуют, и ежегодно как бы поддержку вот этими грантами ощущают. И как бы вот по этой спортивной площадке у вас же уже как да, бы, начало есть, то есть проектика для пожилых, 200 тысяч. Компьютеры еще списанные, да, рабочие вам надо? Если рабочие, то очень надо. Спасибо большое.
Потому что вот Посмотрю. у нас им интересно, и они занимаются, нам не хватает. Да, Если да, как- мы как раз вот с писанием занимаемся, привезем что-нибудь. Спасибо. Хайырлы күн, қадірлі ветерандар, үлкеннәріміз. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня мы здесь по зову души. Этой программы, этой встречи нигде в наших планах не было. Мы собираемся с коллективом на еженедельную планерку. Мы тоже как-то посовещались. Я приехал на сессию и предложил коллегам, тем сотрудникам, кто в Доме дружбы народов работает, приехать сегодня в Мензелинск. Дальше они поедут в Ахтаныш еще, тоже в Дом престарелых. Для того, чтобы встретиться, для того, чтобы рассказать, чем мы занимаемся. Это очень важные встречи. Мы большой частью своей работы видим как раз встречу с людьми, которые, может быть, где-то ограничены в общении. В Республике Татарстан проживает 173 народа сегодня. Это одна из самых многочисленных по нациям республика. Больше нас только Крым. В Крыму 179, там еще больше. Вот у нас 173. И республика всегда декларирует право каждого на сохранение своего языка, культуры, традиций. Һәркемнең ана теле, туган теле үзе өчен кадерле. Менә бездә 100 генә Ассирия милләте яши. 100 генә булсыннар. Бөтенесе үз телендә сөйләшсен дип дәүләт шартларын тудырып тора. Без дә шул эшне эшлибез. И в Доме дружбы народов Татарстана, где я являюсь директором, у нас сегодня работает 36 крупных национально-культурных объединений. Самое крупное объединение чувашское, потому что в Республике Татарстан татары, русские идут, дальше идут чуваши, их 140 тысяч. А среди приезжих народов самая большая община это узбеки. А вообще в Республику Татарстан каждый год, у нас хорошая республика, я его докажу, скажу очень простыми словами. В Республику Татарстан каждый год приезжают 250 тысяч иностранных граждан. 250 тысяч это 10 мензелинских районов. Ун Минзәлә районы безгә ел сайын эшкә килә. Эшлиләр, кайтып китәләр, бер өлеше монда кала инде, гаилә коралар, балалары белән яшәп китәләр. Безнең эшебез бик зур, бик кирәкле җәмгыять өчен. Чөнки ул 250 мең кеше килсә, аларның кем икәнен дә белмәсәләр, нәрсә кирәген дә белмәсәләр, аларның нишләп йөргәнен дә белмәсәк, үзебезнең дә хәлебез билгесез булырга мөмкин. Шуңа күрә без шул эш белән шөгыльләнәбез. Мы привезли концертную программу. Все, кто сегодня выступает, это сотрудники Дома дружбы народов Татарстана. Аллаху шукр. Домов дружбы в республике 7 стало, станет еще больше. Почему? Хочу сказать вам и хочу, чтобы передали и тем людям, которые вы общаетесь. Вот каждый год Республика Татарстан принимает 250 тысяч иностранных граждан. Почему принимаем? Потому что нам не хватает рабочих рук. Вот когда-то у нас в республике, в стране не родилось 250 тысяч очень нужных нам людей. Они не родились, их не воспитали, не выросли, их сегодня нету. Поэтому мы приглашаем иностранных граждан. Очень важно, чтобы были крепкие семьи, рождалось много детей. Рахмат менә Камил Римович, иш баласы бар. Минекидә еще план выполняем. Но хочу сказать, национальную политику, чем мы сегодня делаем, его делают не только президенты, министры, его делают простые семьи, простые люди, побольше детей родить, воспитать. Это очень большая задача общества. Об этом мы всегда везде говорим. А кто к нам приехал, с ними надо дружить, хорошо жить. Другого варианта, другой жизни, другого выбора у нас нет. Хочу пожелать бөтенегезгә телисем килә. Исәнлек, саулык, сәламәтлек, күңел көрлеге, күңелегезне төшермәгез, күңелне төшерергә ярамый бер кайчанда. Шуңа күрә һәрберебез күңел тынычлыгы белән, һәркем үз динендә,
Amin. Матур гына яшәргә язсын, һәммәгезгә тынычлык, исәнлек, саулык телим, ярыймы? Sağlık, selametlik dilerim. Kuvvetli, şefkatli, şifalı, keng rızıklı, keng yürekli. Yaşattığınızga, hürmet ettiğinizga, herimizga Allah'ın rahmetleri olsun. Мы привезли еще книги, журналы, календари. Вот немного поговорили с руководством. Что в Доме дружбы у нас есть, мы еще посмотрим, чем можем поделиться. Компьютеры Аллах обещали берса, нам да, тоже. компьютеры, еще музыкальный центр у нас есть, Очень который... надо. Я думаю, мы поделимся Спасибо. такими вещами. Спасибо ладно? большое. Оставайтесь с такими же с большими добрыми сердцами. Мы всегда вас ждем в гости. Спасибо большое. Бүгінгі матур кешебізні, сізнің білән ұшырашуны Халықлар Достығы йорты ұйыштырды. Халықлар Достығы йорты 1999 елда ұйышты. Біздің Татарстаныбызда 173 милләт халқы яши. 36 милләт Казаныбызның Халықлар Достығы йортына тіркелген. Татарстан халыкларының ассамблея советы рәисе итеп Фәрид Хайрулла улы Мөхәммәтшин билгеләнде. Бүгенге көндә Халыклар Дуслыгы йорты директоры, Татарстан Республикасының халык депутаты Шәрипов Ирек Илдусович. Ул сезнең алдыгызда әле генә чыгыш ясады. Aklı gülmekten jingen var, jingen şunda, hadı var, hadını